Мин әнилә уенсыгым менән байрамга килдем. Минең исемем Марат, мин уенсык түгелдең премьерына үземнең уенсыгыма килдем. Һез аны беләгездер, ул Чебурашка. Мен Солозаманов уенсык түгел сериалында бәләкәс кенә роль башкардым. Был минең өчен өченче тәҗрибә. Бүгенге премьерага уенсык тотып килергә тигәс, мин шатланып киттем. Үземнең яраткан Рекс исемле динозавригымды алып килдем. Камерага карап елмайһаң да ул динозавр. Минең исемем Эльвина. Мин уенсык менән Чебурашка килдем. Минекәм уенсыгым шулай матур, йомшак. Мин аны нык итеп яратам һәм ул минең менән йөрөй. Минең уенсыгым ул әлбәттә телефон. Уны бер касан да яңгы калдырмайм. Гел минең әргәлә, кәфәлә. Мин Пикачу менән 4 яшымнан алып дусмын. Миңа Кыш бабай бүләк итте. Мин уенсыгымны нык итеп яратам. Тамырды карагыз һәм тамыр белән бергә булыгыз дип әйткем килә.